Якын дустым, миңа синнән киңәш шул. Кешеләргә сереңне сөйләмәс бул. Ишеңдә нәрсә яңганын үзең бел. Үзең йыгла, үзең кайгыр, үзең көл. Ачып яшерен хәзинәңне йөрәктән, сөйләшмә бер дә артык сүз кирәктән. Кешеләр үзләрен анчак сөярләр, бәхетсезләрнең өстеннән көләрләр. Алар йырткыч, алардан читтә бул син. Алар барда бүрең бер якта торсын. Серең белгәч, кызартырлар йөзеңне. Хей, җүләр бу дип, ачырмаслар күзеңне. Кача күр кош кеби мактауларыннан. Хәбәрдар бул ки шунда ау барыннан. Әгәр басса сине бер заманны, йыламый йомшамас хәсрәт вә кайгы. Утыр аулакка, кайда һич кеше юк. Сабыйдай тәмле күз яше түк. Килеп керсә берәү нәкъ шул чагында, сиңа мин бер киңәш әйтим тагында. Диген син. Күзләрем никтер авырта, өзелми яшага, кич һәм дә иртә.